Жамағат көрініп тұра консерватория бітірген кіші сәлем Ришат. Сәлем бендер. Қарар мен сен тауышыңды келесің бе, тәйбет? Әлбәттә. Менә мен де синең кеүек матур итеп җырлыйсым килә. Әйдә мен де өйрәтер тавышын килә. Беренчедән сулыш алабыз. Әйе. Ал сулыш. Борынга. Күкрәгеңне күтәрмә. Аха. Жырларга да өйрәндең, файдасын тыйдыңмы? Әлбәттә тойдым. Үзгәрде бит тавыш. Үзгәрде. Тавыш үзгәрде, дуслар, башта сакта була. Бик инде төшәселәр килде, әйтәм, юк инде юк, кирәкми, юк, минем вакытым юк. Артыгына басам. Әй, артыгына басам. Күп сүз, шүп сүз дип саныйм мин. Мой друг, ты что, застрял? Кеше мине алдаган икән, ул бит мине түгел, ул үзен алдый. Елмаеп яшәргә яратам. Шыста, келеш ерегіз. Ул артист, ул җырчы, ул конферанс, ул Ришат Ахмадуллин. Һәм ул бүген бездә кайтта кунакта. Рәхмәт. Ришат Ахмадуллин – Камал театр артисты. Һәр ролен тирән уйлап, анализлап башкара. Гомумән, һәр эшен уйлап эшли Ришат. Мәсәлән, театр сәхнәсеннән җырны профессиональ дәрәҗәдә җиткерү өчен махсус консерваториядә укый. Югары дәрәҗәдә башкара торган тагын бер юнәлеше бар. Конферанс. Ә үзе джентльмен. Тормышта сез хокукыгызны еш күрсәтәсезме? Күрсәтсәгез, кайсы очракта? Тормышта беренчедән гел елмаеп яшәргә яратам. Чөнки елмаю миңа яшәргә ниндидер көч бирә. Һәм инде елмайсаң, көнең дә уңышлы уза, сиңа кешеләр дә тартыла башлый, ярдәм итә башлыйлар. Ә инде төрле очраклар була бит инде дөньяда. Кай вакыт сиңа начар мөнәсәбәт белән караган кешеләр дә була. Андый кешеләргә мин шулай ук елмаярга тырышам. Бары тик уңышлар телим мин аларга. Ришатның Камал театрына килгәч беренче рольләрдән бериме искәнҗиләр киенә. Җитәкчеләр тарафыннан бирелгән миңа атап бирелгән роль, ул Ромай роле булды. Хәзер шуны карап китегән үзегез шуннан. Риза. Öpkeliymişsin. Sen bitmenin birden bir altınım, şekerim. Öpkeliyim deydi. Neste? Neste var? Dersedir var mı da? Neste var? Dersedir var. Neste varsın? Neste yaşardın? Hani? Ha? Çupa çup! Çupa çup. Tamam nerede buldun? Eney! Üçüncü günün yartısında yenese bir big zor kuş uçup vardı. Bana şak katıp beni kuzete uçtu. Korktum. Ришат, сезнең Ромай белән уртак якларыгыз нинди? Монда Ромай белән. Максатчанлык. Бер вакытта да югалып калмый торган. Һәм инде шушы ниндидер күңелдә яшәгән җылылык, җыр без Ромай белән шул яклар белән ошаган. Ромай миңа бик якын булды. Мин менә Алла боерса әле ул вакытта эшкә килгәч кенә Ромай исеме миңа шул кадәр күңелемә тиде, шул кадәр якын булды ул исем. Менә минем Аллаһ боерган булса, малай туса, мин аны Ромай дип кушам дип, әле шулай дип йөргәнем дә булды. Ә хәзер әле кире уйладыңмы инде? Бераз үзгәрде фикерләр. Вицин булып күрсәтә алыгыз. Так. Студент чакларны искә төшерик. Кайсы мизгеле сен? Кайсы искәтче? Менә шул мизгел искә килеп төшә. Каросынны күрсәтегез әле. Эй, мой друг! А что, варенья больше нет? Ну, погоди, дам буду не.
Тайратам, тайратарататататататата. Бүре. Мен аның поход қысын қатырлым ол мене шулай ғана йөрри. Шундай бір теге алар диңгезгә чыкканнар куян белән бит инде. Ну, заяц, погоди. Белмим. Ришат, айда менә Винни-Пухтагы куян образын күрсәтәле. Мой друг, ты что, застрял? Шул. Ришат, сен үзеңнең яраткан фильмнар, мультфильмнар кайсы нәрсә яратасың сен иң яратканнары? Мин мәсәлән соңгы мультфильмнардан карый алам Вверх дигән мультфильмны. Аннары бик күңелемә ятты Зверополис. Бик әйбәт шәп мультфильм. Гомумән менә бүгенге көндә миңа калса мультфильмнарда мәгънә күбрәк хәзер. Мәгънә күбрәк салына. Фильмнарга караганда. Мультфильмнар миңа нигәдер кызыграк. Хәзер мультфильмнар ул балалар өчен генә түгел, миңа калса ул олылар өчен дә бик кызыклы. Сезгә бик каты тәэсир иткән китабыгыз бармы? Романнар, прозалар алай укырга яратмыйм. Мин шигъриятне бик яратам. Шуңа күрә шигърияттә ничектер мин үзем чагылам кебек. Мин шигърияткә бала чактан бирле тартылам, үземнең шигырь дә язып караганым бар, кай вакытта була да ул, чыкмый да ул. Менә күңелемдә ниндидер тулылык булса, мин төнлә торып шигырь язарга да мөмкин. Булган бу андый хәл. Шуңа күрә кайсы китап дип әйтә алмыйм, ләкин Кайсы шагыйрь алайса, кемне яратасың сен мин шагыйрьләрдән? бүтән шигъриятне менә бөтенесе якыналар, үзенчә якыналар барысы да. Мин менә аерып әйтә алмыйм. Әлбәттә ул безнең бөек классикларыбыз, бүгенге көн авторлар да бик әйбәт язалар. Шуңа күрә мин беркемне дә аерып әйтәсем килми. Менә ничектер шулай туры килә, менә синең күңелеңдә нинди халат хәзерге вакытта китапны аласың да, менә туры килгән шигырь шырап та куя инде. Шуңа күрә бүтән шигъриятне дә яратам мин. Менә син бик еш сәхнәләрдән чыгыш ясыйсың, шигырьләр сөйлисең, әйме? Ятлап, кайсы шагыйрь ятларга җиңелрәк? Менә бу кызык. Радив Гаташны бик авыр өйрәнәм, әйе. Җайлы Хәсән Туфан. Ришатны күргәч үк дусларым дип кайттым диясе килә башлый, чөнки ул Булатны уйный, хәзер шул Булатны карап китик әле. Рәхмәт. Ришат, менә Булатны аны бит кем генә уйнамады дигән күп Булатлар безнең булды димәк. Зәңгәр һәр вакыт Камал театрында, Камал сәхнәсендә ул бара. Син аны күп тапкыр караганың бардыр инде алдагыларында. Менә син аны караганда бер Булат иде. Син үзең уйный башлагач аның кайсы якларын ачтың үзеңә уйнарга туры килгәчтен? Менә Фәрит абый Бикчентаев инде ул Булатны әле менә миңа тапшыргач, яңадан анализ ясый башлагач, мин шундый фикергә килдем. Хәзерге яңа Булат, ул менә Кәрим Тинчурин Булаты. Менә ничек язылган ул, аны Кәрим Тинчурин ничек тасвирлаган, ничек күргән, менә ул хәзерге көндә шундый Булат. Чөнки мин әле укыган дәврдә шушы Булатлар буенча диплом эшендә язган идем. Табалганча анализлар ясап, ничек уйнаган. Алдан ничегрәк уйнаганнар аны? Төрлечә менә Кәрим Тинчурин романтик герой кебек итеп эшләгәннәр дисеңме? Кәрим Тинчурин шулай менә кую итеп уйнаган аны, ләкин җырлый алмаган. Шуңа күрә инде Салих Сайдашев иң беренчеләрдән булып, аңа речитатив рәвешендә арияларны язган. Һәм инде 4 спектакльдән соң
Сахиб Жамал Гизатульна Волжская, Кәрим Тинчурин янына килгәндә, Кәрим, син анда кызык язылган син кешене куркытып йөрмә инде. Башка кешегә тапшыр бу рольне дигәндә, һәм инде Айдарский уйный башлаган, һәм инде аның булаты күпкә романтик рухлырак булган аның. Һәм инде җырлары шундый лирик булган. Безнең Булат инде ул революционер күпкә караганда, чөнки Кәрим Тинчуринның бер ремаркасы бар. Ул менә шушы Качкыннар сәхнәсендә әгәр дә Мәйсәрә мине оныткан булса, исенә төшерергә кирәк булып дип әйтә дә, ремаркада язылган пычагын күрсәтә ди. Димәк, бу инде Булатның Бу мине без күреп ияләшкән Булат түгел инде бу. Күреп ияләшкән Булат түгел, чөнки менә бу сүз, бу ремарка Булатны тасвирлый дип уйлыйм мин. Безгә әдәбият дәресендә шулай ук менә Әлфәт абый Закирҗанов әйткәндә, ул бит Булат бит ул менә кеше үтерде бит ул. Уңай герой түгел Булат. Без уңай герой ничек күз йомабыз кебек ничектер күрмибез бөтенчә баргач, менә спектакльне ничек куюга да карыйм, ничек без Булатны уңай образ дип күрергә ияләшкән. Әмма дә ләкин Булат ул бик уңай образ түгел. Тормыш ул башка, төрлеме? Тормыш дигәннән, менә яңа ел тирәсе бит инде бу. Син гомумән кыш айга шана идеңме, яңа ел ничегрәк үтә иде синең кичкенә вакытта? Нинди бүләк үтә идең син? Менә шундый бер хатирә истә калган. Хәтерлим, мин уенчык куян теле идем. Һәм инде ул вакытта акча да булмаган инде, ләкин 90-нчы еллар булса инде. 90-нчы еллар ае. Әмма дә ләкин әни шул куянга инде менә балам тели дип инде акча җыйган күрәсең. Һәм инде хәтерлим, мин каяндыр кайттыммысың, һәм инде тәрәзәгә шакыйлар хәзер. Мин инде кем шакый дип шундый көтеп инде. Һәм әни киенеп чыкканны хәтерлим, мин Кыш бабай итеп, менә улым, сиңа куян дип бүләк иткәнен хәтерлим әнинең. Мин беләдерим инде аның әни икәнен. Әйдә берәр куплетлар җырлап кит әле. Яңа җырын шул вакыт. В лесу родилась елочка, в лесу она росла, зимой и летом стройная, зеленая была. Метель ей пела песенку, спи, елочка, бай-бай. Мороз снежком укутывал, смотри, не замерзай. Хисләрне кайсы очракта яшерергә кирәк, ә кайсы очракта юк. Мин гашык булдым. Әйтергәме, юкмы? Әйтергә. Бер вакытта югалып калмаска, үзеңдә әгәр дә шушы хисләр сиңа рәхәтлек китерә икән, нигә аны әйтмәскә, нигә аны яшереп йөрергә? Мин шулай дип уйлыйм. Ә үзең әйтәсеңме? Әйтәм. Әмма дә ләкин төрле чираклар була. Кайбер кешеләр бит хисләрне, эмоцияләрне кабул итмиләр. Менә аны күрә белергә кирәк. Кай вакыт шушы хисләр белән рәнҗетеп тә була мөгаен. Чөнки син кешегә җылы мөнәсәбәт белән каравыл бер, ул кеше сиңа шундый ук мөнәсәбәттә микән. Шул. Шул ягы бар. Ләкин курыкмаска әйтергә кирәк. Киңәшем шул. Фәнер булса таңа берәр сорау әйт. Йөрәгенә якын кабул итә торган кешеме сез? Авыр халәттән ничек котыласыз? Бу сорауларны белгән кешеләр язганмы әллә? Чөнки хәзерге вакытта төрле чираклар була дип әйтәсем килә. Чыннан да мин йөрәгемә бик якын ала торган кеше. Ничек чыга мин елмаям. Мин барыбер кеше миңа начарлык эшләсә дә, мин димәк шулай кирәк дип карыйм. Димәк, бу мине нәрсәгә дә булса өйрәтә, нәрсәнедер үзгәртә барыбер. Барыбер соңгы чиракта барыбер яхшы булачак дип уйлыйм мин. Дип шулай дип яшим мин. Һәм шулай була да, әйме? Шулай була, Аллага шөкер. Сабак алып яшисең. Әйе. Ришат, синең турында кызлар үзләренең фикерләрен әйттеләр. Бәлки син аларның кайберләрен белмисеңдер дә, әмма алар күреп, менә сине беренче күргәндәге тәэсирләрен мине белән бүлештеләр. Хәзер Тыңлыйк әле, кызык. син дә тыңла. Ришатны мен беренче тапкыр автобуста күрдем. Бу ничә ел элек булгандыр, хәтерләмим. Һәм менә кара-каршы бездән белән утырып бардык. Мин 15 минут буе күземне алмыйча, аннан шулай карап бардым. Миңа аның менә зәвыклы киенү рәвеше ул вакытны бик ошаган иде.
жәлеп еткән иде игътибарымны. Берничә ел үткәннән соң мин аны күрдем ниндидер журналда һәм аның Камал театры артисты икәнен белеп алдым. Һәм бу журналда нәкъ аның стиле, аның киенү рәвеше турында сүз алып барылган интервью шул хакта иде. Мин шул вакытта уйлап куйдым, кара, мин дөрес игътибар иткәнмен икән дип. Ришатның әле менә театрга килгән вакытын гына искә төшерәсе килә. Аңа шуның кадәр игътибар күп иде. Мисал өчен безнең танылган режиссер Нурания Җамали аны фильмнарда катнашырга чакыра иде. Аннары ул үткәргән индер концертларга аны алып баручы итеп куя иде. Мин һич аңламыйдым, ни өчен менә бу яшь егеткә шуның кадәр игътибар күп. Ничектер теге сәләтендә үзем өчен ачып бетерә алмаганмындыр инде ул вакытта. Аннары соң безгә Ришат белән бергә эшләргә туры килде. Ул «Поем и учим» проектында алып баручы иде. Мин ул проектның режиссеры идем. Шул вакытта менә безнең шундый эшле тандем барлыкка килде һәм аның никадәр профессионал икәнен мин менә шул вакытта аңладым һәм теге игътибар ни өчен аңа шуның кадәр игътибар булуын да шул вакытта аңлый башладым. Ул шуның кадәр профессионал, шуның кадәр мөлаем, шуның кадәр эшчән, шуның кадәр ачык, якты кеше, аның белән чыннан да эшләү бик рәхәт һәм ул эш һичшиксез уңышлы килеп чыга. Ришат ул шундый җаваплы кеше. Мин аны шундый кызыклы бер моментта очраттым. Студент вакытта бик күп театрга йөри идек, ярата идек. Һәм инде шул театрдан кайтканда мин автобуска утырдым да, аны очраттым. Ул вакытта әле ул Камал театрында эшләмәй иде дип хәтерлим. Һәм инде ул телефоннан сөйләшә башлады. Акчасы җитмәй иде дип аңладым. Һәм җитмәй иде аңа нибары 5 сум. Һәм инде мин әлбәттә тыңладым да, моны аңлагач ул ничектер трубканы куйды да, мәйтәм, аңа 5 сумны чыгардым да, инде үзем белән бар иде. Мәйтәм, исәнмесез, сезгә 5 сум җитми дип аңладым. Татарча сөйләшәсез, мәйтәм, 5 сум бар миндә, әгәр дә сезнең проблема бар икән дип аңа бирдем 5 сум. Һәм ул шундый, рәхмәт, инде менә шундый рәхмәтләрен әйтте дә һәм шул хәтлек шаккатты. Һәм инде шактый вакыт узгач, язмыш мине кабат аны белән очраштырды. Бу чиракта инде без театрда күрештек. Ул шулай ук театр карарга килгән иде һәм ул миңа ул вакытта мин аңа биргән 5 сумны кире кайтарды. Мин хәтта ул вакыйга турында инде әллә кайчан оныткан идем. Һәм мин инде аның шул вакытта аңладым нинди сүзендә тора торган шәхес икәнен. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт. Айгөл миңа ул вакытта бик каты ярдәм иткән иде. Чөнки минем соңгы акчам, соңгы автобусның рейсы кайтырга мөмкинчелек, студент чаклар җитмәгәч бит инде алып кайтмыйлар. Ничек кайтырмын дип менә Худайның рәхмәте Айгөлне җибәрде. Аңа мин бик рәхмәтле. Кеше нинди икәнен белү өчен сезгә күпме вакыт кирәк? Мин кешенең күзенә карап, аның белән берничә минут, берничә көн дип әйтик инде аралашканнан соң, кешенең нинди булуын ачыкларга мөмкин. Син үзеңнең кайчан кем белән фотога төшкәнлегеңне хәтерлисеңме арасында? Һәм син таный алыр идеңме менә кем белән төшкән икәнен фотода? Менә төгәл генә әйтә алмыйм, ләкин танырга тырышырмын дип. Әйдә тикшереп карыйк әле. Син хәзер шундый бирем. Башта чыгачак күренмичә кем белән икәнсен әйтеп карыйсың, аннан соң җавабы. Әйдәгез әле. Экранга игътибар. Таныйм. Минем остазым Татарстанның халык артисты, Россиянең атказанган артисты Илдар Хайруллин. Бу тантанада алып барган чак коллегам Резида Саляхова белән. Бу инде Россиянең халык артисты Рубин Кабирович белән. Әлбәттә, Ришат консерватория тәмамлаган кеше бит ул. Рубин Кабирович белән. Так. Менә буларны мин уже белмим. Бу кайда булды Ришат? Без каядыр очрашкан идек күптән түгел генә. Рамзан Кадыров, Тина Канделаки һәм инде бик инде кешеләр килде, мәйтәм, юк инде, юк, кирәкме, юк, минем вакытым юк. Артка гына басам, ялып кына дип. Ярый, истәлеккә калган. Рәхмәт. Хәзер Ришатның әтәч миңа читәндәге ролен карап китик әле.
Ничек үзеңне карава? Бик сәер. Кыен түгелме? Сәер. Мин элек гомумән үземне карый алмыйдым, ләкин үземне өйрәттем. Менә нинди Кабул итәргәме үзеңне? Кабул итәргә өйрәндем. Чөнки кирәк әйбер. Менә үзеңнең кимчелекләреңне күрә белү һәм инде камиллеккә ирешергә тырышу миңа калса ул яхшы күренеш. Фәннур, анда сорау бармы? Интернетта? Сұрау әлбәттә бар, Гүлшәшәк. Ришат, Жәле. иммерсив театрда уйнау актерлык осталыгына берәр үзгәреш бирдеме? Нинди? Кызык сорау. Ришат бит әле Анна Каренина спектакльдә Да, уйный. уйныйм Евронский. Ниндидер үзгәреш, ниндидер, юк, әлбәттә тәҗрибә бирде, чөнки бит инде монда ниндидер грань юк. Шикләр юк монда, әйме? Шикләр юк, әйе. Шуңа күрә тамашачы синең белән янда йөргәндә аларны тою баштагы вакытта бик сәеррәк иде. Ләкин инде менә шушы вакыт узган саен аларга игътибар итмәскә тырышып, менә алар чыннан да ниндидер шәүләләр кебек кенә тоела башлады миңа. Шуңа күрә әлбәттә бу инде бик зур тәҗрибә минем өчен, гомумән шундый бөек классикада уйнау ул үзе бер тәҗрибә миңа калса, һәм инде үзеңне Вронский булып бит әле ул. Вронский һәм инде рус телендә дә татар баласы өчен уйнап карау миңа калса үзе бер тәҗрибә. Үзем менә шушы форманы аңлар өчен мин Мәскәү белән Питерга барып, шушы вернувшиеся һәм безликие спектакльләрен карап кайткан идем. Аңларга нәрсә икәнен. Без сиңа шундый билем әзерләгән идек. Бер текстны, бер төрле текстны, әмма төрле бик билгеле шундый персонажлар булып уйнап күрсәтергә, шул текстны башкарырга. Мин сиңа әзерләдем шигырьләр яратам дигәч инде Токташны. Гол! Дус егетләр, иптәш кешеләр, тагын шуны белегез. Маневрда йөргән чакта чиста килеш йөрегез. Шеф, я ошибу. Ого! Дус егетләр, иптәш кешеләр. Тагын шуны белегез. Маневрда йөргән чакта чиста килеш йөрегез. Браво! Дус егетләр, иптәш кешеләр, тагын шуны белегез. Маневрда йөргән чакта чиста килеш йөрегез. Сез тормышыгызда кайсы кагыйдәне бозмаска тырышасыз? Алдамаска тырышам. Ләкин төрле очраклар була инде. Кай вакыт бит кешене рәнҗетмәс өчен дә алдарга кирәк була. Ләкин мин үзем менә халкым белән алдауны бер дә яратмыйм һәм кичермим. Кабрым якын булмасын алдаучы белән, дим алдакчы белән. Беренчедән үзеңә хыянат итмәскә. Менә шул. Әсәдә шулай кичкенә алдасаң да әйләнчек әшәке кебек булып калайым, эштә әйләнчек. Барыбер күңел тырнала. Ай. Күңел тырнала һәм инде ышанычлык югала миңа калса. Ләкин мин кешеләр мине алдылар икән, мин аларга начар мөнәсәбәт белән карамыйм барыбер. Димәк, шулай кирәк дип карыйм. Аннары кеше мине алдаган икән, ул бит мине түгел, ул үз-үзен алдый. Бик шәп спектакль бар да хәзер Камалда битте инде ул җиркәнсезләр. Аннан да өзеп карыйк әле. Менә күрәсең Мәткәй? Сезнең сәүдәгәрлек калдыгы безнең Дилбәрдә һаман да бетмәгән. Ул әнә шушы бер кичкенә генә паштет кисәге белән үзенең вөҗданын аклап, күңелендәге курку хисен басмакчы була. Ә безнең бай рәхәт яшәп йөргән кияү алай маташмый. Ул әнә 6 сумлык доходын 60 сумга әйләндерергә кирәк икән. Һәм никахлы хатынының атасын урамга ташларга кирәк икән, ул аны эшли. Һәм бик дөрес эшли әткәй.
Чөнки аның бөтен планнары метр белән үлчәнә. Ә яшәү өчен көрәшкәндә менә шулай булырга кирәк икән. Әсин, менә шушы кулындагы властьны әнә шул хәйрче ялчыларыңнан алдырттың, үкенәкәй! Үкен! Җиттесез. Һаман сүз һаман әкият. Ә күмер юк. Ауыр булмадымы сиңа Давытны уйнау? Юк, Давытны сәхнәләштерү, гәүдәләндерү дип әйтәсем килә, авыр булмады. Гомумән кызык булды, чөнки классикада уйнау ул барыбер күбрәк тәҗрибә бирә. Беренчедән шушы элеккеге заманага кагылу, ул үзе бер кызыклы, костюмнар, бер эпоха бит инде. Шуңа күрә юк, мин гомумән образларны алай авырлык белән менә моңарчы авырлык белән эшләгәнемне хәтерләмим. Син шундый сөйлисең дәйме һәм ничектер менә мәсәлән, мин үземдә сизәм, теге менә бетереп куймау бар. Ә син аны сөйлисең дә һәм ничектер түгел генә тәмамлап куясың. Ул синең менә шушы алып баручы буларак та тәҗрибәң белән бәйлеме? Ничектер менә шундый вакытында тәмамлап куя белә торган иде. Белмим, мин гомумән шундый кеше, мин конкретиканы яратам беренчедән. Күп сүз, шүп сүз дип саныйм мин. Гомумән сүздә фикер булырга тиеш, иң бары. Кыска әйтеп, иң төгәлне әйтергә кирәк миңа калса. Белмим, бу минем хылкым, ул хылкымның бер ягымы. Ә менә син алып барган вакыттан да бит инде кайсы вакытта сузыла, күп сөйләргә туры килә торгандыр инде араларында, теге төрле вакытлар була торгандыр алып барган вакытта. Төрле чираклар була, төрле чираклар була. Андый вакытта инде әлбәттә сузарга кирәк икән, сузасың, тырышасың, эшлисең, ул бит синең эшең. Шундый рәхәт булды синең белән. Һәм менә бер тында үтеп китте, сизелмичә дә калды. Әле башламады да кебек, белмим, сиңа ничектер килгәнең өчен бик зур рәхмәт. Чакырганга бик зур рәхмәт. Тагын күрешербез дип уйлыйм. Кале бүгенгә тамам. Хушыгыз. Димәк, Ришат, менә кара, без тапшыруны җырлап башладык. Ә хәзер ахрын конференция кебек тәмамлыйк. Ничек тәмамлар идең? Хөрмәтле дуслар, туганнар, инде чын күңелдән без сезне күрергә бик шат идек. Ә бүгенгә инде калеп тапшыруы ахырына якынлаша, ә без сезне Камал театрында көтеп калабыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз. Сау булыгыз, дуслар.